Кәрим Тинчурин исемендәге театр бүген үзенең 86 еллыгын билгели. Тамашачыларга алар бүген Тинчуринның данлыклы әсәре «Сүнгән йолдызлар» музыкаль драмасын тәкъдим итә. Спектакль башланыр алдыннан исә тамашачылар артистлар белән аралаша, бергә җырлап шәй эчә дә алды. Татарның төп комедия театрыннан Айзар Шаймарданов. Театрга аягатлауга рояльгә кушылып җырлаучы артистлар каршылады. Тамашачылар йотлыгып карый, ә кайберәүләр телефоннарына төшерә. Спектакльләрдә яңгыраган җырларга кушылып җырларга да мөмкин. Без гел тамашачы белән бергә булырга тырышабыз. Без тамашачылар белән тамашачылар өчен яшибез. Алар өчен спектакльләр бирәбез. Алар булмаса без юк. Хәтта Тинчурин театры кафесы да бүген башкача эшли. 1933 ел самавырдан чәй эчү, милли киемнән йөрү һәм әлбәттә инде җырлап утыру Тинчурин театры кафесы безне бер гасыр элек булган мөхиткә кире кайтара. Тамашачы кушылып җырлый, ә кайберәүләр кыллы уен коралларын тыңлый. Шушында велосипедта йөргән Тинчурин белән рояльдә уйнап утыручы Сәйдәшевне очратырга була. Тинчурин театрының үзенең бер үзенчәлеге бар, ул бик халыкчан, бик милли театр. 2 көнлек кенә мин монда карап уздым Нәзер дигән спектакльне үзебезнең дусларыбыз белән, Мәскәүдән кайткан кунакларыбыз белән тагын да килергә теләкләребез калды. Тинчурин театры 86 еллыгына төрле чырлар аша килде. 1933 елда Татар дәүләт академия театрының филиалы буларак колхоз-совхоз театры, аннан күчмә театр сыйфатында эшли. Хәзер драма һәм комедия театры исемен йөртә. Бүген театр музеена язучы Рабит Батулла Тинчуринның 25 еллык хезмәтенә багышланган катыргысын да бүләк итте. Бу катыргыны бүләк иткән Татар опера студиясенең катнашучылары Галия Кайбицкая, Җәүдәт Фәйзи. Бүген Тинчурин театры репертуарында 30-дан артык спектакль. Алда исә эш башкача оештырылачак. Бер ел эчендә төрле режиссерлар килеп бирде, яңа 7 спектакль куячак. 29-30 ноябрьдә безнең Илгиз Зәйниев куячак, Аяз Гыйләзевнең 3 аршын җир спектаклен. Һәм 24-25 декабрьдә булачак безнең премьералары Лилия Әхмәтова куя, Зөлфәт Хәкимнең «Хәлакәткә бер адым» дигән. Туган көнендә театр тамашачыларга Кәрим Тинчуринның данлыклы әсәре «Сүнгән йолдызлар» спектаклен бүләк итте. Вәхши тормыш, мәңгелек мәхәббәт һәм котылгысыз үлем. Узган гасырда да, бүген дә актуаль. Айзар Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.